шул кеше гомере бик тиз үтә бит ул, очып китә бит ул, бик белерлек тә бит кадерен, таулар торып калыр, елгалар дağlar, бездән соң дağlar мәңгелек, ләкин шул тауларны, көмеш елгаларны күрер өчен җиргә килерлек. Дөнья шундый матур, ләкин кайчагылар санап карый төрле, яклап та күрәсен күрмичә, язганын үтмичә, китеп булмый аны, ташлап та таулар торып калыр.